Мин татар кешесе, мин Татарстанда яшимен. Татарстан Республикасының Конституциясендә татар теле дәүләт теле диеп игълан ителгән. Татар телендә сез алып барырга тиешсез. Мин татар телендә таләп итәм сезнең судны алып баруыгызны. У суда нет вести судебное заседание в татарском языке. Если вы не понимаете русского языка, то вы можете воспользоваться услугами переводчика. Есть необходимость привлечения к участию в деле переводчика? Татар телендә алып бармыйсыз инде. Мин татар телендә Есть сөйли алмыйм. необходимость в участии переводчика? Мин судта татар телендә сөйли аламмы? С участием переводчика, чтобы сторонам было понятно. У нас не владеет стороны татарским языком. И обязанности такой нет. Шуның өчен мин урысча сөйләргә тиешле инде. Согласно по инструкции по делопроизводству, исполком делопроизводства, что все поступающие заявления, что от физических лиц, что от юридических лиц, должен иметь входящий номер. Вот вы, как вы видите, что, что он передал копию, входящий номер есть. А в моем заявлении входящего номера нет. И они его отказались поставить. Я просил, я специально вот человек, который сидит в входящих документах, поставьте, пожалуйста, мне входящий номер. Ну, вот Потому у вас что есть- мы можем... есть у вас Дело в том, что 51,04, вы да? можете написать там 9.15 и 9.00, а у меня вот 11.20 написано, а если бы мы начинали бы сличать, например, входящие номера, значит, тогда можно было еще сказать, да, действительно, этот входящий раньше было, а мое вот меньше было. У нас очень большие сомнения об этом. Вы заявляли в сколько мест? Я заявлял 5 мест на всякий случай, потому что они всегда отказывают. Ну, в том числе... Ну, они в 5 местах нам отказали, представили Парк Победы и Дербышки нам дали место на задворках. Получается, что в Татарстане татарский язык вообще в загоне, и даже нельзя провести день родного языка в центре города. Решил в удовлетворении административного искового заявления Зиннанова Радика Суфияровича о признании незаконным отказа руководителя аппарата исполнительного комитета города Казани Сивова от 16.02.2016 года номер 5105, дробь исходящий 05.03.09 и обязание исполнительного комитета города Казани разрешить провести митинг на улице Баумана города Казани или возле театра имени Галиаскара Камала отказать. Без уйлыйбыз югары судка бирергә дип бу нинең Вахитов судының карарын, чөнки ул карар дөрес түгел. Алар татар иҗтимагый оешмаларын шулай кысалар дип уйлыйм мин. Ничек уйлыйсыз, ни өчен менә бу шәһәр хакимияте сезгә митинг, пикетлар уздырырга рөхсәт бирми? Моның берәр сәбәбе бар дип уйлыйсызмы? Мин уйлыйм, аның сәбәбе шунда: көннән көн, елдан ел татар теле кысыла. Татар теле Татарстан Конституциясендә дәүләт теле диеп игълан ителсә дә, ул дәүләт теле булып тормый бүгенге көндә. Мин уйлыйм, анда Дербышкида или же Крылья Советов паркында үткәрүдән бернинди дә файда юк. И бу татар телен мыскыллау, Татарстанны мыскыллау дип уйлыйм. Татар теле безнең туган телебезнең көнендә дә Берләшкән Милләтләр Оешмасы аны бит игълан иткән. Шунда да без шәһәр уртасында рәхәтләнеп шушы митингны үткәрә алмыйбыз икән, нигә аны Татарстан Республикасы дип атарга, нигә аның Конституциясендә язырга татар теле дәүләт теле дигән сүзне? Шуның өчен без чит шәһәрнең читендә, кайдадыр бер кеше дә йөрмәгән җирдә бернинди митинг, пикет та үткәрмәячәкбез.